Исәнмесез, Яңа гасыр каналында адымнар тапшыруы, бу атнаның төп вакыйгалары, күренешләр, аларга карата белгечләр фикере алдагы ярты сәгатьтә. Ветераннар арабыздан китә, нигә исемнәре һәйкәлләрдә калмый? Үлгән кешеләрнең исемлекләре бар, обелискада, әмне сугыштан исән кайтып, үлүчеләрнең исемлекләре бер җирдә дә юк иде. Йөздә дә йөзне белүче ветеран 40-нчы елларда аларга ил таянса, бүген без сокланабыз. Язга кырышлары районнар арасындагы аермага табигать шартлары гына сәбәпчеме? Хәзер менә җылынып китте. Шытымнар да барлыкка килә башлады, уҗым культуралары да. Хаталар өстендә эш. Республика конкурсы элмә такталарны мәгънәлерәк итәрме? Глобализация барган вакытта ничек итеп менә бу милли төс биреп яшәп була? Менә бу бик катлаулы мәсьәлә. Республика ил тарихындагы иң мөһим бәйрәмне каршыларга әзерләнә – җиңү көне. Бу җиңүнең нинди корбаннар бәрабәренә килүен күз алдына китерү өчен кайбер саннарга тукталуда җитәр иде. Бөек Ватан сугышына Татарстаннан 700 мең ир-ат китә. Бу республиканың якынча һәр 4нче кешесе дигән сүз. Киткән һәр 2нче солдат сугыштан кайтмаган. Аларны иртәгә һәйкәлләр янында 1 минутка тын калып искә алачакбыз. 1941 ел башына ТССРда 2 миллион 800 мең тирәсе кеше яшәгән. Шуларның 649 меңе шәһәрләрдә. 1945 елга авылда 2 миллион 197 мең кеше кала. Шәһәрләрдә исә халык саны арта. Сугыш елларында эвакуацияләнгән кешеләр хисабына. Безгә бу 4 елда 132 мең кеше күчерелә. Җиңүнең 76-нчы язын исән-имин каршы алучы 601 ветераныбыз бар. Бу атнада президент Рөстәм Миңнеханов аларны шәхсән барып та котлады. Опера һәм балет театрында узган зур тантанада да ихлас теләкләрен җиткерде. Хөрмәтле ветераннар, сезнең батырлык һәркем өчен үрнәк. Барыгызга да ихлас күңелдән озын гомер, исәнлек, саулык һәм имин көннәр телим. С праздником, с Днем Победы, бәйрәм белән. Шунысы кызганыч, соңгы елда тагын 100 ветераныбыз бакыйлыкка күчкән. Һәммәсенең исемен ничек мәңгеләштерергә соң? Хәзер республиканың төрле районнарында әнә шундый зур эшкә тотындылар. Хикмәт шунда ки, моңарчы һәйкәлләргә сугыштан әйләнеп кайтмаган солдатларның гына исеме уеп языла иде. Ә сугыштан соңгы чорда бакыйлыкка күчүчеләрнең исеме хәтер такталарында калмый. Хәзер һәммәсен мәңгеләштерәчәкләр. Республикада мондый мисаллар бар инде. Бер-берсен белмәгән кешеләрнең төрле районнарда шушы эшкә алынуы бу тәкъдимнең бик вакытлы һәм урынлы булуын күрсәтә. У меня отец, дед из этой деревни, дед вернулся в 45 году с фронта, он до самого конца, до японской дошел. Марат Галиевның ике бабасы да сугыштан исән сау кайткан. Тыныч тормышта авылны торгызу өчен көч куялар. Бүген Мәртин авылында бер исән ветеран да калмаган инде. Победа объединила всех, кто. Бу җиңү сугышта ятып калганнарның да, исән калганнарның да уртак җиңүе. Аларны аерып карарга ярамый. Монда бар тик Мәртин авылында яукырында ятып калган якташларыбызның исемлегенә бар иде. Һәр районда, һәр авылда диярлек шундый күренеш. Истәлек такталары, һәйкәлләрдә фронттан кайтмаганнарның исемнәре языла. Ә исән кайткан 350 мең ветеранның исемен кем мәңгеләштерер? Шул сорау тыңгы бирми Марат Галиевка. Ул Мәртин авылындагы яңа һәйкәлгә һәр солдатның исемен яздыра. 175 человек из этой деревни призвались, ушли на фронт. Барлык ветераннар турында мәгълүматның сакланмавы да ачыклана. Кемнәрдер 10 елга бер кайтырга мөмкиннәр. Балалары ерак туганнары кайтып, шушы һәйкәл янына килеп танышып китәр һәм дә үзләренең бабаларының, әтиләренең исемен тапмагач, инде алар безгә мөрәҗәгать итәләр. Без аны аерым список булдырып барабыз, ягъни тулландырып электрон форматта һәм инде алга таба күпмедер җыелганнан соң алга табадан эшләп бетерәчәкбез. Шундый ук обелискларны Сабаның Туктар, Килдебек, Күйек авылларында да ачалар. Муллагаян Муллахмәтовның да исеме язылган анда. Ул Килдебек авыл җирлегендә бердән-бер исән ветеран. 5 елларны айттым, сугыштан бик озак йөргән туры килде. Хафиз дигән абыйсы ул хәбәрсез югалган. Аның хәбәрсез югалды дигән хәбәре килгәч, әтине армиягә сугышка алганнар. Әти безнең пленныйлар саклаган. Минем әтием Ракферит, ул сугыштан 45 елда кайтып, 2004 елга хәтле шушы мәктәптә директор булып эшләде, үлде. Әти белән сөйләшкән вакытта бик безгә жалко буладыр, үлгән кешеләрнең исемлекләре бар, обелискада, әмне сугыштан исән кайтып, колхозда эшләп, Ильяны мәктәптә эшләп,
үлүчеләрнең исемлекләре бер җирдә дә юк иде. Алар югалыр дип борчыладыр. Хәзер Килдебек авылының үзәгендә Дон ордены кавалеры Курбангали Тимиргалиев бюсты янында бу авылдан сугышка киткән барлык 365 кешенең исеме дә урын алган. Без инде соңгы буын ветераннарны күреп хәтерли торган. Ә менә бу обелисклар калачак бит инде. Шуңа күрә никто не забыт, ничто не забыто дигән әйбер. Ул кәгазьдә генә түгел, бу чынлыкта шулай калачак. Я бы хотел, чтобы эту инициативу подхватили все. Мин бу эшне барлык районнарда да күтәреп алсыннар иде дип телим. Артык чыгымлы эш түгел, әмма бик кадерле гамәл. Биектауның Тотар Эшес авылында да быел шундый һәйкәл ачтылар. Авылдан сугышка киткән 165 кешенең 82-сенә туган якларына кайту насыйп булмый. Хәзер барысының да исеме яңа стеллага язылган. Приемга да ләкин җаным, аннан ничек кытылганнарын безгә сөйләп җылатадыр ие. Исән имин кайтып, менә тракторда эшләде аннан соң ул. Әнинең блокнотына язылган 45-нче елның октябрында, 29 октябрында кайтты дип. 4 елда, 2 айда 4 көн җырып кайтты дип язып куйган. Кеше бетерсен белсен өчен, үзләренең бабайларын, әтиләрен белсеннәр өчен без аны инде бөтен кешеләрне спискка кертте. Кайтканнарында, кайтмый калганнарында. Алар барысы 165 кеше. Гөлназ Сайфетдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Янәшәбездә гаҗәеп язмышлы, бай тормышлы, аның һәр елын китапка кыйсса итеп язарлык ветераннар бар. Алар шушы дөнья шаукымында аңа яраклашып, тыныч тормышның ямен күреп яши. Шуларның берсе Кайбыш районыннан 100 яшьлек Зинатулла Захидуллин. 21 яшьтә сугышка китә, батырлык күрсәтә, яраланып кайта. Сугыштан соң 30 елга якын районда хезмәт куя. Ул бүген дә газетлар укый, авылдашлары өчен киңәшче, аксакал. Ветеран Зиннәт бабайга Фәйрүзә Мәҗитова кунакка барды. Туктай, систада Барда белгән. Бик дәвел. 76-нчы җиңү язын Зиннәт бабай әнә шулай күтәренке рухта каршылый. Сугышка китүен, фронтта күргәннәрен, кайчан яралануын бүген дә көне елы белән искә төшереп сөйли. 8 көн конда карасында, чат карасында, бер зур юк, вич хәрбәткән. Мул булган Мәскәүдә Ленинград исендәге юл. 1942-дә озаталар аны. Курск дугасындагы бәрелешләрдә батырлык күрсәтә. Белгород, Харьковны азат итүдә катнаша. Каты яралана. Җиңү хәбәрен госпитальдән туган авылына кайткач ишетә. 165 барлык сугышка. 58 кайтты. Калганда калды. Безгә хәзер хуҗаен бөтен сой бар. Хәрмәтле Татарстанлар. Дөнья хәбәрләрен бүген газетлардан укып белә, үзенә кирәкле мәгълүматны җыеп бара. Матбугатның бүгенгесе турында фикере бар. Элеккеге кебек түгел. Хәзер күбрәк вакыт. Әлкә законнан башкачалары, иләтләре, әрлеләре, махсилләре. Хәзер күбрәк махсанабыз гына. Үзенең дә мактау грамоталары шактый. Районның финанс бүлегендә солым инспекторы булып 30 елга якын эшләгән. 3 баласы бар, хатыны вафат. Быел беренче тапкыр кызында Яшелүзән районында кыш чыккан. Җәйгә үз өенә кайта. Монда аның хәлен һәр даим белеп торалар. Ничә хәлләре? Бүген сөйләшеп утырабыз әйе. Зиннәт бабай өендә ялгызы яшәсә дә ялгыз түгел. Күршесендә генә яшәүче Фәридә апа аны карап тора. Майлы ашамый, балы ашамый, тызлы ашамый, менә аларны җайлап үзенең вакытында матурлыгын әйттереп, ял итеп алгач, үз теләге белән матур итеп бакчаларга чыга, йөри. Миңа керә рәхәтләнеп, хәлләремне белеп, ул да чыга, мин дә керәм. Зиннәт бабай һәр чак хәрәкәттә. Ул авылның иң олы кешесе. Капка төбенә чыкса, янына күрше күлән җыела. 100 яшьлек юбилеен да авылдашлары белән бергәләп билгеләп үтәләр. Бу матур медальне сиңа тапшырабыз. Син Берлинне алган кеше. Бүген дә ул язгы бакча эшләрен кайгыртып йөри. Утынын иеп куйган, җимеш агачларын карап кына тора. Чисталык ярата. 100 яшькә җитүнең сирен безгә дә ачты. 100 яшькә җитүнең сире хәрәкәттә. Күпме син сөйләгән Җәяү, һавада йөрисең, шун хәлфәдә. Яшьләргә нәсихәте, тормышны яратырга, улыны улы, кешене кеше итәргә һәм эшкә кечкенәдән өйрәнергә. Сабыр булыгыз. Каушап хәл итмә. Сабыр ит. Ахырын яшәп белә булсаң, яхшы булган эшлә. Кайбыш районыннан Фәйрүзә Мәҗитова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Иртәгә ветераннарны котлап, бәйрәм тантаналары һәр район һәм шәһәрдә узачак.
Тапшыруына дәвам итәбез. Республикада язгы кыр эшләре бара. Инде икенче атна рәттән эш барышы белән танышыр өчен президент кырларга чыга. Узганында Орча теләше булса, бу атнада Кайбыш, Опас якларына юл тотты. Бүгенге республикада 920 мең гектар мәйданда бөртекле культуралар чәчелгән. Хәл районына карап аерыла. Ул табигать шартлары белән дә, эшнең оештырылуы белән дә бәйле. Быелгы кампанияның берничә үзенчәлеге бар. Беренчедән, яз соңга калып килә. Ул кайбер культураларның уңышына тәэсир ясарга мөмкин. Икенчедән, быел җирдә туң юк, димәк, дым тиз югала. Шартлар нинди генә булмасын, елныкы елга туры килми. Шуңа быел да язгы көн ел туйдыра дип эшлиләр. Президентның Кайбыш районына эшлекле сәфәре кыр уртасында башланып китте. Монда сабан эшләренә 14 апрельдә керешкәннәр. Бүгенгә чәчүлекләрнең 32% эшкәртелгән. 12 майга тәмамларга җыйналар. Аллаһ Тәгалә мотор һава шартларын биреп, 100 мең тонна икмәк алып, безне дә, сезне дә куандырырбыз дип шандырып калабыз. Апаста 40% мәйданнар чәчелгән. Район кырларында бер юлы 49 агрегат эшли. Быел техникаларын яңартканнар. Гектарына 60 килограмм ашлама әзерләгәннәр. Уртача 35 центнер ашлык җыю бурычы куялар. На площади поле 11 гектар уже. Бүгенгә 11 мең гектарда язгы культуралар чәчелде. Бу 41%. Көздән 12 мең гектарда уҗым чәчелде. Былтыр 103 мең тонна ашлык алган идек. Быел арттырырга җыенабыз. Республикадагы чәчү эшләре төрле районда төрлечә бара. Быел республикада сөрү җирләре былтыргы дәрәҗәсендә 2 миллион 800 мең гектар. Шуларның 1 миллион 800 меңе сабан җирләре. Бүгенгә республикада язгы культураларны шуларның яртысында 900 мең гектарында чәчеп бетергәннәр инде. Эш Нурлат, Зәйт, Әтеш, Ютазы, Аксубайда оешкан төстә бара. Азнакай, Минзәлә, Баулы, Бөгелмә, Тукай районнары аларның эзенә басып килә. Монда 60-70% эш башкарылган. Чагыштырмача түбәнрәк күрсәткечләр Әтнә, Югарыслан, Биектау, Орча, Яшел Үзәндә. Бу аларның төньякта урнашуына бәйле дип белгечләр. Хәзер туфрак өлгерә, шуңа күрә алар да тизлекне арттырачак. Ошо сакларда көнбагыш, 8 банк көндемдә. Илнур Хантимиров дистейлар кырлар эшкәртә. Бу атнада көнбагыш чәчәләр. Погодалар бик бирмәде, шәүшәвә чыккан ягында. Ничек дип апрель ахырында. Монсына менә 3нче көн чәчәбез. Аллаһка шөкер, пока погода бирә үзенә. Бу хуҗалыкның 33 мең гектар сөрүлек җире бар. Борчак, арпа, будайны чәчеп бетергәннәр инде. Гектарына 70 килограмм ашлама керткәннәр. Былтыр без 18 мартта самолетлар килде, без күзгә культураларны тукландыра башлаган идек. Быел керештек 10 апрельдә генә. Соңга калдык дип әйтергә була инде, былтыр белән чагыштырганда. Әмма теге булай нидән караганда дым җитәрлек. Вакытында кирде бетерә кирәк эшләмәне. Шуңа күрә уңышка нигез бар. Районда эшләрнең соңаруын һава торышы белән бәйләп аңлаталар. Бу якларда яңгырлар даими яуган. Әмма ул хуҗалыгы белгечләре моны куркыныч түгел ди. Беренчедән моңа кадәр салкын торган һава торышы тамыр системаларының үсешенә яхшы йогынты ясады. Хәзер менә җылынып китте. Шытымнар да барлыкка килә башлады. Уҗым культуралары да хәзер алар актив рәвештә үсә башлаячаклар. Белгечләргә минем киңәшем күбрәк хәзер җылытып китү аркасында игътибарны шуп беләннәренә бирергә, бигрәк тә уҗым культураларында. Татарстанда уҗымнарның якынча 10% кышны чыга алмаган. Бу 55 мең гектар дигән сүз. Иң зур мәйданнар Мамадышта 50% тирәсе. Чүпрәле, Кайбыш, Апас, Балташ, Чирмешән, Питрәштә дә югалтулар бар. Моның сәбәпләре төрле булды инде. Беренчедән, может быть, күпчелек, конечно, технология, аннары авыртулар. Мамадыш районы буенча анда Хайраңна мәйданда авырту да үзенең эшен эшләде инде. Хәзер әлеге мәйданнарны кабаттан чәчәчәкләр харлык запас белән әзерләнгән булган. Быелгы язгы чәчү кампаниясенең бер үзенчәлеге пар җирләренә сидераль культуралар чәчү. Шул ук Яшел Үзәндә андый җирләр 20% тирәсе. Пар җирләре безнең күп. Кызганычка каршы микәнде ул. Менә бу Кызылшәрдә безнең 22%. Ул күбрәк. Ул җирләрнең байтак өлешенә быел чәчеләчәк сидераль культуралар. Аларны бу яшел ашлама дип атабыз инде. Берничә культурадан торган коктейль дип әйтәбез. Чөнки һәр культураның үзенең биологиясе, кайсы азот фиксирует, кайсы башка төрле скажем так, направление буенча эшләсә, безнең туфрак теге бик уңдырышлы булмасы сәбәпле структурасын яхшыртыр өчен. Быелгы язны әйбәт килде ди авыл хезмәтчәннәре. Чәчелә торган культуралар составында исә үзгәреш юк диярлек. Көнбагыш, рапс мәйданнары арта, Шикән-Шигендер мәйданын 5 мең гектарга арттырганнар. Апас, Кайбыш, Яшел Үзән районыннан Рания Брахманова, Александр Лабанов, Яңа Гасыр каналы.
Татар теленең куллану даирәсен киңәйтүгә һәм туган телгә игътибарны арттыруга һәркем үзеннән өлеш кертә ала. Исегезгә төшерәбез, республикада хаталы элмә такталарны ачыклау һәм бетерүгә багышланган конкурс дәвам итә. Аны Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе февраль аенда игълан иткән иде. Халык контроле порталына инде 300 артык мөрәҗәгать килгән. Аларда татар телен санга сукмаган яисә хаталы язылган элмә такталар, игълан белдерүләр, урам исемнәре һәм юл билгеләре турында язалар. Бу эшкә кайсы шәһәр районнарда караш бик сүлпән. Моны Айгөл Бәдретдинова ачыклады. Бу безнең чираттагы мөрәҗәгать Чаллы шәһәреннән кергән, Ярчаллыдан. Монда инде безнең ни өчен Ярчаллы проспекты түгел дигән сорау куя мөрәҗәгать авторы. Чыннан да монда дөрес вариант Ярчаллы проспекты булырга тиеш. Конкурска җибәрелгән хаталы элмә такталарының фотоларын Тел, әдәбият һәм сәнгать институты белгечләре барлый. Мөрәҗәгатьләрне алар халык контроле порталындагы исем һәм язуларда хаталар сәхифәсе аша кабул итә. Хади исемендә татар теленең специфик хәрефе кулланылмаган. Февральдә конкурс игълан ителгәннән бирле дәүләт порталына хаталы элмә такталарны фаш иткән 330 мөрәҗәгать килгән, күпчелеге Ярчаллыдан. Элмә такталар, белдерүләр, төрле учреждениеләрнең эш сәгате хакында татарча дөрес язылмаган очракларга, шулай ук Лениногорск, Кознакай, Түбән Камада ешрак тап булалар. Ләкин инде бу шушы шәһәрләрдә генә иң күп санлы ялгыш хаталар белән язылган элмә такталар бар дигән сүз түгел. Монда бары тик милли жанлы кешеләр яшәү һәм игътибарлы кешеләр яшәүнең аңлата инде бу. Без иң күп мөрәҗәгать юллаган катнашучылар белән элемтәгә кирдек. Алар яшәгән шәһәрләрдә чыннан да хаталы элмә такталар күп булып чыкты. Туган Лениногорскида есть 20 чамасы закон буза торган выисказ дип таптым. Татар Азнакайда да аларны байтак булдылар. Туган телендә тупас хата күреп җан әрни. Алар минемчә күп кайда бар. Мәсәлән, минем өем янында адым саен күрергә була. Төрле кибетләрдә ял көннәре турында мәгълүмат. Учреждение яисә оешманың эш режимын күрсәтә торган элмә такта бу чиракта рус телендә генә бирелгән, татарча варианты юк. Конкурска шундый мөрәҗәгатьләр дә кабул ителә, чөнки элмә тактада ике дәүләт теленә дә урын табылырга тиеш ди оештыручылар. Кемдер татар телен бөтенләй санга сукмый, кемдер игътибар бирә, хәтта тырышып тәрҗемә дә итә, әмма дөрес түгел. Менә мәсәлән Казанның үзәге, Ершов урамы 14нче йорт. Биредәге кибетне төшке ашсыз һәм ялсыз эшли дип язарга теләгәннәр күрәсең, әмма кызганыч ки, хәреф хатасы китеп, төшке ашхыз дип язып илгәннәр. Әлбәттә, инде бу күренешне шулай ук фотога төшереп, халык контроленә конкурска җибәргәннәр. Кибет хуҗалары бу турыда белми дә булып чыкты, интервью бирүдән баш тарттылар, әмма телефоннан безгә хатаны төзәтергә вәгъдә иттеләр. Россия шартларында, дөнья шартларында глобализация барган вакытта ничек итеп менә бу милли төс биреп яшәп була? Менә бу бик катлаулы мәсьәлә, чөнки һәр кешенең татар телендә генә яңгырашлы түгел, русларда аңлый торган, чит ил кешеләрдә аңлый торган исемнәр кушасы килә. Ниндидер анда бүгенге көн белән әйтсәк, ниндидер крутой язулар, чит илдәге язулар булырга тиеш дип исәплиләр. Стелла, һәйкәлләр, дәүләт учреждениеләрендәге игъланнар, элмә такталар, юл күрсәткечләре, топографик билгеләр, алар барысы да миллилегебезне күрсәтә торган көзге ди тел институты директоры. Бер урамда йөреп тә без берничә хатага тап булдык. Менә Зенин урамы, урам Зенин дип язганнар. Техник сәбәпләр аркасында киткән хаталар да бар. Мәсәлән, татар теле өчен хас булган хәрефләрне дөрес бирмәү. Мәсәлән, шул ü хәрефен бирү өчен у хәрефен кулланулар, менә шундый хаталар да китә инде. Кай вакыт тәрҗемәсе аның хаталы да түгел. Аның тәрҗемәсе дөрес һәм яхшы. Әмма дә ләкин ул ничектер мәзәк һәм сәер булып яңгырый. Ни өчен? Чөнки безнең татар телендә аралашу даирәсе шулай. Без менә һәрбер сүзгә күнеккән русча, хәтта әбиләр дә магазинга барам дип сөйләшкәндә инде. Аның Instagram сәхифәсендә халык нинди генә белдерү игъланнар җибәрми. Менә татарча хәрефләр төшеп калган, монысы бөтенләй мәзәк тәрҗемә ителгән, иң еш хаталар медицина оешмаларында чорый ди. Дөресен әйткәндә, алар үзләре дә белмиләрдер кемнән сорарга киңәшне. Бер өлеше аның ниндидер онлайн тәрҗемәчеләргә мөрәҗәгать итәләр. Анда инде үзегез беләсез, анда шаккатмалы тәрҗемәләр килеп чыгарга мөмкин. Кайберәүләр инде менә мәсәлән тәрҗемә итә башлыйлар да, коридордан бер татар кешесе узса, шуннан сорыйлар да, ничек була ул дип ул әйтә һәм булар язып куялар.
һәм шул элмә-тактакта, көлкеле элмә-такта эленеп тора инде аннары. 2017 елда республикада элмә такталарын тәртипкә китерү буенча карар чыккан иде. 3 ел ярым эчендә 500 гариза килеп, 6000-гә якын тактада хата төзәтелә. Моннан тыш һәр районның үз тәрҗемәчеләре булырга тиеш диләр Тел һәм әдәбият институтында. Ниндидер бер әйбәт җитәкче килеп, милли җанлы җитәкче килеп, нәрсәнедер эшләргә мөмкин. Икенчесе бераз сүлпәнрәк кеше икән, ул җитәкче килгәчтән эш бармый икән, бу инде система эшләми дигән сүз. Хаталы такталарны фотога төшереп, халык контроленә юллагыз. Иң күп материал җибәрүче 10 кешене кыйммәтле бүләк көтә. Конкурска фотоларны 1 сентябрьгә кадәр кабул итәләр. Айгөл Бәдретдинова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Әйдәгез тормышта кайбер күренешләргә елмаеп карыйк, атнаның гаҗәп хәлләре кодакта. Исәнмесез. Ил башлары арасында эт тоту модада. Рәсми очрашуларда койрык булгап йөрсәләр, тагын да яхшырак. Бу атнаны Ирландия президенты уңайсыз хәлдә калды. Ул бер танылган актерның үлеме турында сөйли, 4 аяклы дусты аны тизрәк уйнарга чакыра. Этләрне бүләк итүдә модада менә Төркмәнстан башлыгы Путинга алабай кешегә алып килгән. Монысы япон журналистлары белән очрашу. Этне берничек тә тыя алмадылар. Үрде дә үрде. Япон дусларының реакциясын күрегез әле. Котлары ботларына төшкән, әмма елмаялар. Монысы кем икән моның? Эттән дә булайрак чабулап йөри. Бу берәр ярдәмчедер. Мы немножко испугались и даже удивились, что с самого начала будет у нас такая встреча. Правильно испугались, потому что она строгая собака. Шулай инде, майдан теләсә нәрсә көтәргә була. Франция президенты Макронның эте әнә рәсми очрашу вакытында камин янына барган да протокол буенча булмаган бер эш эшләп куйган. Question de la mobilité, l'écriture notamment. De faire un truc assez... Коронавирусның 3нче дулкыны килде. Дулкыннарның ничә буласын бер Аллаһ Тәгалә генә белә. Кайбер илләрдә хәл айрыша мөшкел. Россиялеләр кайда ял итәргә икән быел дип башвата. Диңгезгә барсагыз, матур гына анда яме. Әнә Россиядан бер кыз Индонезиядәге ялын бераз кыскарткан, үзе теләп түгел, мәгънәсез эксперимент аркасында. Битлекне кию урынына аның рәсемен генә ясаган да кибеткә киткән. Бу видео чыккач, Индонезия хакимияте кызны депортацияләргә, ягъни илдән куып чыгарырга дигән карар кыла. Рус әйтмешли, вот и отдохнули. Будете у нас на Колыме? Самара өлкәсендә күңелле яшиләр. Коммуналь түләүләр өчен зур бурычы булган кешенең капка төбенә «Здесь живет должник» дигән бетон пирамида китереп куялар. Әмма бу бит безнең ил, маҗара моның белән генә тамамланырга тиеш түгел. Это Россия! Шушы көннәрдә Тольяттида шундый бер пирамиданы бурычлының капка төбеннән урлап киткәннәр. Хәзер моның белән полиция шөгыльләнә. Менә шулай, хит ела, хит көл. Моңарчы йорт хуҗасы гына бурычлы иде. Хәзер йорт хуҗасының бурычлылыгын күрсәтеп торучы бетон пирамиданы урлаган тагын бер бурычлы пайда булды. Нарастает скандал в связи с известием о похищении пирамиды. А общественность гадает, кто из великих злодеев совершил это кощунство и где ждать следующего удара. Тапшыруны Әйде Татарстан сәхифәсе белән дәвам итәбез. Анда без Татарстанның күп милләтле халкы һәм алар яшәгән авыллар тормышы турында сөйлибез. Бүген Нурлат районының Салдакай авылына юл тотабыз. Бу үзенчәлекле авыл. Монда 4 милләт вәкиле татарлар, руслар, чуашлар, марилар яши. 4 телдә уралашалар. Гомер-гомергә тормыш арбасын бергә тартканнар, бергә сугышка киткәннәр, үлем хәбәре килгән күршеләренә терәк булганнар. Авылның исеме дә солдат сүзе белән бәйле. Бүгенге сәхифәне Илгиз Шәкүров әзерләде. Салдакай авылы Нурлаттан 20 чакрым ераклыкта урнашкан. Олы Ширмешән елгасы буена 17 гасырда беренчеләрдән булып чуашлар килеп төпләнә. Соңрак татарлар күченә башлый. Авылның исеме дә үзенчәлекле. Бу инде Салдакай дигән авыл. Салдакай дигән авыл. Ул чуаш сүзе. Солдат ел. Озбаш татарча әйләндерә. Солдат авылы дигән аны табып торам. Петр заман вакытында бит инде 25 алганнар бит инде. 25 алып кайтканнар, җир биргәннәр. Шуң белән бу солдат авылы булып калган шунасы. Хәзер авылда 143 хуҗалык, 500-гә якын кеше яши. Безнең авылда мәкәл бар инде, безнең татарларның 2 бәрем артыграк. Башка бәремнәр барсын да бергә уздырабыз. Пасхаларны, менә гаетләрне безнең чуашларыбыз да нитә, катнашалар. Алар садакасын китерә беренчеләрдән булып. Салдакайда кунакка кергән беренче йортыбыз Юсуповларныкы. Алар гаилә белән ураза тота. Без кергәндә ифтарга әзерләнәләр иде. Кош теле пешерү серләре белән уртаклаштылар. Бу кош теле ул сезнең гаиләгезнең яраткан ризыгымы ничек? Әйе, ул гаиләнеке генә түгелдер.
Аны безнең авылда хәтта чуашлар да пешерә, бик яраталар. Нәрсәләр кирәк моның өчен? Моның өчен кирәк 4 йомырка. Берсе общий агы белән салабыз. Икенчесенең сарысы гына. 1 кашык, менә зур кашык белән гымбагар мае. И әз генә сода и ванилин салдык. Без ишеткән идек, сезнең авылда яшәүчеләр менә 3 телдә дә иркен аралашалар дип. Татарча да, русча да, чувашча да. Бушнан да шулаймы? Әлбәттә шулай. Мәсәлән, сезгә җиңү көне белән дип әйтсәләр, сез ничек җавап бирәсез? Рәхмәт, сезне дә җиңү көне белән. Тогда пусть сиреде шиндеру кунибе. Спасибо, с Днем Победы. Салабыз, салмабыз. Чөнки емшак. Ничә секунд менә? Менә 15-20 секундта юк. Менә егетләрнең матур була. Солдакай авылында берничә кое бар. Берсе Мини Бәян әбигә багышланган. Ул авылда озак еллар абыстай булган, мәхәллә оештырып калдырган. Шәмсигаян апа аның кызы. 9 май алдыннан күңелләр тулып тора ди ул. Сугыш аларның гаиләсен дә читләтеп үтми. Алар бит инде ау күрмәгән, мылтык күрмәгән, шатлау күрмәгән ниләр, квартирак солдатлар җыгылалар ди окопка. Тегеләр куркуларынан җигереп бергә иелешәләр ди. Өстәренә томырып кына китә. Солдакай авылыннан сугышка 180 кеше киткән. Аларның 76-сы гына кайта. Биктимиров, Васюткин, Хуҗаханов, Фамин. Татарларның да, рус һәм чуашларның да исемнәре бер тактага язылган. Бу Солдакай авылы халкы өчен иң кадерле урыннарның берсе. Сузуңайыннан һәйкәленә узган ел гына яңартканнар. Бик күбәп киткәннәр, чуашлары да, татарлары да күп киткән. Киткәннәр дә беренче көннән үк һәлакта булганнар бит менә. Әнинең инде бүген үзе белгәнчә Ишматлы Абдулла Җанабзинең хаты бу саклагыз дип безгә дә васыять итеп калдырды. Хәзер аны да саклыйбыз инде латинча язылган хат. Галина Пантерина чуаш милләтеннән, әтисе шушы авылдан сугышка китә, җиңеп кайта. Ул аның фронтта бар милләт вәкилләре бер булып сугышты дип сөйләвен хәтерли. Галина бүген үзе дә күршләренә аларның туган телендә эндәшә. Класста да татар балалар бар иде элекке. Алар кескене вакытта белмиләр, бер ни чуашча, ни татарча, ни урысча, кайсы берсе сүзләрне мин аны татарча әйтергә тырыштым иде. Монда һәр кешенең, һәр гаиләнең һәм һәр милләтнең тарихында сугышның изе бар. Нурлат районыннан Илгиз Шәкүров, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Адымнар тәмам, мин сезнең белән сау булашам, матур яллар теләп калам, бәйрәм белән сезне.